Коридордан өтіп барғанда, құлағыма ниндидір назлы тауыш ишетілген төсле булды. Шу, нәрсә бу? Кайдан агыла ул? Җиде күк катыннанмы? Башка үлчәмдәге дөньяданмы? Җаным барлыгы белән әлеге тавышны эзләргә, аны табарга тырыша. Гүя ул сискәнеп, айнып китте диярсең. Ишек ябык. Иштә кемдер пианино уйный. Күңелгә рәхәт, ярсыган дөнья бетарафлыгы белән тартышып туйган йөрәгем биразга туктап тын калды. Бүтән тәнем буйлап рәхәтлек, бетмәс тикәнмәс ләззәт хисе агыла. Түзмәдем. Ишекне ачып, түргә уздым. Бүлмәнең бер пишмагында торган пианино артында кемдер утыра. Киеме аппак, хәтта күзләрне чагылдыра. Аның нечкә бармаклары клавишлар өстендә җәйгерәшә кебек тирбәлеп кенә торалар. Әйтерсең лә ул аларга басмый, кагылып, сыйпап кына уза. Гүя клавишлар уйнаучының җан җылысын, ихлас мәхәббәтен тоеп, үзләре бер туктаусыз биешәләр. Гүя алар аның сихренә бирелеп мөкиббән киткәннәр дә рәхәтлек диңгезендә эреп, йокылу яулы халәттә тора бирәләр. Ул мине күрмәде. Ул башы аягы белән җыр дарьясына чумган. Аңа башка бер ни дә кирәкми. Явызлыктан каткан дөнья да, шау-шулы тормыш та, ялганга манчылган яшәеш тә. Һәммәсе дә ят аңа. Аның күңеле моң арасында яши. Кечкенә бер кышчык булып, ике дөнья арасында талпына. Хыял һәм шын барлык уртасында. Мин урындыгымда утырган килеш эреп киттем. Күңелгә рәхәт, әйтерсең лә тән буйлап илаһи бер көч, серле бер энергия агыла, кан тамырлары буйлап моң чабыша. Башымда бер нинди дә кайгы, бер төк кенә уй булса да юк. Күз алдымда ачык тәрәзә аша кергән язгы җил иркәсенә бирелгән пәрдә кебек аклык тирбәлә. Ә ул бәхет, шатлык, сафлык төсе, анда яшәү көче. Күңелгә шундый рәхәт, әллә кайда бер гаме дә булмаган ак болытлар янәшәсендә мин дә очам, мин дә тирбәләм шикелле. Менә бит бәхет кайда икән? Без һаман зарланабыз, һаман дөнья артыннан куабыз. Кешегә бәхет өчен күп кирәкми икән. Илаһи җыр моң дарьясына кереп югаласы иде. Күземне ачтым. Тышта кап-караңгы, бүлмәдә якты. Утлар да кабызылмаган югыйсә. Ул юк, пианино һаман тын алмаган, каты итеп кагылган кыңгырау кебек шыңлап утыра. Әллә колагыма гына шулай ишетеләме, әллә күңел кылларым шыңлыймы? Әйе, күңелемнең түренә бәхет кереп уялаган да, бөтен халәтемне кытыклап, рәхәтләндереп, моңландырып тора. Тәнем буйлап рәхәтлек, бетмәс тикәнмәс ләззәт хисе агыла.